Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме яңа эш атасында һәр барчагызга зурдан-зур уңышлар, сөенечле хәбәрләр телибез. Календарьда 20 сентябрь, дүшәмбе. Бу көн тарих битләрендә нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 1519 елның 20 сентябрендә Фернан Магеллан исемле Испания сәяхәтчесе беренче тапкыр ачык диңгездә дөнья буйлап сәяхәткә кузгала. 20 сентябрь Россиядә рекрутерлар көне буларак билгеләп үтелә. Рекрутер кадрлар сайлау белән шөгыльләнә торган кеше. Ул оешмада эшләргә дә читтән торып нинди дә булса оешмага кадрлар эзләү белән шөгыльләнергә мөмкин. Рекрутерлар чыннан да уникаль кешеләр, чөнки нәкъ менә бу һөнәр ияләре кешелеклелек, стресска чыдамлылык, кешенең психологиясын белүне үз иченә алалар. Көзнең моңсу көннәрендә тәмле бал белән чәй эчеп, кәефне күтәреп була. 20 сентябрь бөтен дөньяда чәй ичү көне буларак билгеләп үтелә. Татар сүзе. Нинди ул татар сүзе? Бу сорауга җавапны без нәфис сүз осталары арасында оештырылган 2нче халыкара татар сүзе бәйгесендә белербез. Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе белән бергәлектә бәйге оештыра. Агымдагы елның 1 декабренә кадәр һәркем шигърият, проза, мәсәл жанрлары буенча үз эшләрен видеога төшереп, электрон почта адресына яисә WhatsApp номерына җибәрә ала. Бәйге шартларын без тулырак итеп әңгәмә барышында аңлатырбыз. Бүген бездә кунакта Татар дәүләт филармониясе директоры Кадим Нуруллин. Кадим әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн, Айзилә, исәнмесез. Чыннан да менә бәйгенең исеме шулкадәр тирән мәгънәгә ия. Һәм инде һәр катнашучы әлеге бәйгегә әзерлек барышында иң беренче менә аның асылын аңласын иде дигән теләктә калабыз без. Менә сез оештыручы буларак нинди максатлар куйдыгыз үз алдыгызга? Әлбәттә, әлеге бәйге тиктемал гына килеп чыккан бәйге түгел. Чөнки үзегез беләсез, соңгы елларда татар теле күп кенә үзенең чикләмәләрен югалтты. Бу инде укыту эшләрендә чагылды. Татар теле әз генә мәктәпләрдә кыйры сатылды дисәк тә була. Шунлыктан безнең президентыбыз тарафыннан телләрне яклау һәм саклау буенча комиссия оештырылды. Әле комиссия үзенең эшен бик зур адымнар белән алып китте. Аның җитәкчесе Марат Кутов улы Ахметов булды. Һәм менә шушы комиссия кыска гына вакыт эчендә шушындый зур эшләр эшләп өлгерде. Монда сүзгә, монда шул кино, пьесалар язу буенча һәм башка күп тармаклар буенча эш башкарылды. Менә инде иң үзәктә, иң тулы канлы, тулы масштабта башланып киткән аларның араларында берсе ул татар сүзе булды. Татар сүзендә 3955 кеше катнашты беренче конкурста һәм әлеге катнашучылар арасыннан без бары тик 31 кешене сайлап алдык. Күз алдына китерегез, бу бик күп катнашучылар һәм бик аз гына җиңүчеләр исемлеге. Сайлап алуда бик катлаулы булган. Бик катлаулы булды. Монда ай жарым жюри үз эшен башкарып килде. Жюридә бик саллы иде, ул 9 кешедән гыйбарәт иде. Алар шул кадәр матур эшләделәр. Бер нинди дә теге тавыш бирү юлы белән барды ул, һәм җиңүчеләр дә шулай ук теге кемгә нинди күпме тавыш эләкте, шуннан чыгып җиңүчеләр булдылар. Һәм әйтергә кирәк, татар сүзе быел да үзенең икенче конкурсын башлап җибәрде. Ул 1 сентябрьдән башлап китте безнең, һәм әйтергә кирәк, тагын ике тармак истәлде конкурска. Ул да булса, үзләре автор булган кешеләр, үзләре башкаруындагы шигырьләрне без шулай ук конкурска керттек. Монда нәрсәдән гыйбарәт инде? Бүгенге көндә үз шигырьләрен язучылар шулай ук күп, әмма ләкин алар киң җәмәгатьчелеккә бик мәгълүм түгелләр. Шуңа күрә без әлеге тармакны шулай ук читтә калдырмаска булдык, кертергә булдык. Мин уйлыйм, бу бүгенге көндә бик күп шушындый арынылмаган, тиелмәгән ниндер бер пласт, һәм алар үз сүзләрен әйтерләр дип, һәм әйтергә кирәк,
Шулай ук безнең материаль фонд та артты. Ул былтыр 1 миллион булган булса, быел 1 миллион 600 мең тәшкил итә. Менә шушы үсүләр бәрабәренә. Һәм әйтергә кирәк, татар сүзеннән чыгып китеп, тагын безнең бер әдәби музыкаль цикл пәйда булды. Ул да булса Галиҗәнәп шагыйрь дип атала ул. Аның берсе безнең багышланды Хәсән Туфанга, икенчесе Гамил Афзалга. Менә 4 октябрьдә без Саҗидә Сөләйманова иҗатына тукталачакбыз. Һәм ноябрь ахырында ул Илдар Юзеев иҗатында булачак. Шуңа күрә әлеге чаралар шулай ук театр артистлары белән берлектә, эстрада артистлары, галимнәр белән берлектә эшләнеп бара торган чара. Шуңа күрә әлеге чарада безнең телебезне байлылыгын һәм әлбәттә әлеге телдә сөйләшкән бик күп безнең әдипләребезнең иҗатын безгә тапшыра торган бер чара. Һәм өченчесе инде әйтергә кирәк, татар сүзе хәзер менә шушы көннәрдә генә шушындый бер карар кабул ителде президентыбыз тарафыннан. Татар сүзе районнарга чыгып китәчәк. Әлеге җиңүчеләр 31 кеше. Алар үзебезнең 45 зур төбәгебездә гастрольләр белән, олы артистлар белән, шулай ук театр артистлар белән берлектә бер сәхнәдә чыгыш ясап йөриячәкләр. Шуңа күрә татар сүзе күптән инде халыкка атлады. Татар сүзе әлбәттә халыкныкы һәм аның киләчәге бик зур һәм бик өметле дип күрәм. Бик өметле, бик күп, бик киң колачлы бәйге дип әйтергә кирәк, Кадим әфәнде, чынлап та. Һәм инде менә әйдәгез әле экраннарга безнең менә телефон, WhatsApp номерын һәм инде электрон почта адресына күрсәтеп алыйк. Безнең тамашачыларыбыз әлбәттә инде теләк белдерерләр дип ышанып калабыз әлеге бәйгеләрдә. Аннан соң менә әйтәләр бит, беренче кыймак тиерле була диләр безнең халыкта. Менә нинди дә булса үзгәрешләр кертү булачакмы менә быелгы бәйгегә? Узган елдан айырмалы буларак дип әйтәсем килә инде. Әйтәләрдер, андай сүз бардыр. Әмма ләкин мин беренче пешерүнедә тиерле кыймак булды дип санамыйм, чөнки әгәр дә инде 4000 кеше катнашкан икән, бу инде тиерле дигән сүз түгел. Бу көтелмәгән дәрәҗәдә, дөресен генә әйткәндә, конкурс башланганда 1,5 кеше булса, бик әйбәт булыр дигән теләк белән башлаган идек без аны. Әйткәнемчә, саннар безнең файдага сөйли. Әле бу беренче чирканчык алу гына, аның икенчесе, өченчесе, һәм шуны әйтергә кирәк, монда халык шул хәтле иҗади яктан да үсеш кичерә, чөнки бүгенге көн теге электрон чаралары шул хәтле мөмкинлекләр бирәләр, кешеләр шундый матур роликлар әзерлиләр, матур чыгышлар ясыйлар, киемнәр тегәләр күрәсең, яки үзләрендә үк тә бардыр, музыкаль ниндидер бизәлешләр белән ясыйлар һәм безгә шушындый эше беткән, карарга гына, яратып карарга гына калган шушындый бер иҗади зур югарылыктагы әйбер җибәрәләр. Әзерлек дәрәҗәсе чыннан да бик югары дип әйтергә кирәк. Менә әйтегез әле шушы урында тукталып, узган елгы җиңүчеләрнең чыгышларын карап китик. Рәхим итеп. Савый чакта укытканда мине хәлфә, рәхмәт аңар, өйрәтте бер яхшы нәрсә. Субханалла дип әйтү тиеш диде, бер мән яңа гына туган айны күрсә. Шул заманнан бирле айның тулганына һәм дә көпчәк төсле алтын тулганына карап күңелем минем хәйран кала. Диям шунда, субханалла, субханалла. Бу әйтүем хәйр минем гадәт кенә, бу бер төрле булган дини әдәп кенә. Бер вакытым бар, шын күңелемнән укыйм моны. Хәлфәм, яусын сиңа һаман рәхмәт кенә. Менә нәрсә? Күрәм бәгызен сөйгәнемне, көннәр, төннәр гышкы берлән кигәнемне, хәлфә шунда минем телем тутлыгалыр, эшкә кушам тагын шулык белгәнемне. Тулган айга охшаш, йөзе башаның, яңа тулган айга охшаш кашаның, карап күңелем минем хәйран кала диям, шунда субханалла, субханалла. Әгәр күрсә шул матурны, хайны диннәр? Гади генә кытбет диннәр, шәмсет диннәр. Субханалла дию кайдалыргасың, укымаганалар. Бер нәрсә белмиләр әйе. Әгәр хәлфә миндә шулай надан булсам, синнән гыйлем ала алмыйча калган булсам, әйтер идем алар кеби. Мин гыйрфансыз. Ай-ай, бигрәк матур, чукынган кыз.
Менә бит карап туйып булмаслык чыгышлар. Чынлап та бик зур эш башкарасыз, Кадим әфәндием. Менә без әле буны бик озак карап утырыр идек, бу чыгышларны без әле әзерләп тә куйган идек аларны, ләкин вакыт шикле булу сәбәпле, кызганыч без аларны карап булмаячак дип әйтәсем килә. Кадим әфәнде, менә бу татар сүзе бәйгесендә катнашучыларга нинди теләкләрегезне җиткерер идегез? Менә быелгы катнашучыларга. Безнең теләкләр нигезләмәдә язылган, сайтка кирип нигезләмәне карарга гына кирәк һәм үзләренең чыгышларын 5 минуттан да артмаган бер чыгыш белән алып барырга кирәк. Монда бер үзгәрешсез кала торган момент, ул да булса шигырь, проза, мәсәл, әлеге өч тармак алыштыргысыз кала бирә. Катнашучыларның яше бездә шикләнмәгән. Монда нинди генә хәтта ки куелмаган ниндидер төрле милләт кешесе булырга мөмкин, татарча белә икән, сөйләсеннәр дә, урын алсыннар да, әлеге дә баягы без сез әйткән әлеге кадрларда күрә алмаган кешеләребезне әлбәттә телевизион каналларда күрсәтәчәк. Без алар һәрберсе менә 31 җиңүче кеше, алар һәрберсе популярлык үзләренчә казаначаклар. Моның инде тагын әйтергә кирәк, кеше алдында танылу гына түгел, безнең бердәм булган татар милләтенә дә шулай ук зур хезмәт дип санарга кирәк, чөнки матур телебез, матур динебез безгә һәрвакытта матур юл гына күрсәтеп тора. Безнең телебез шул хәтле матур, шибәр, аны онытырга һич тә ярамый. Алга таба да безнең теге 10 еллар үстен, 20 еллар үстен менә шушай татар сүзләре уза торсын, катнашучылар һәрвакытта күбәеп торсын. Шушындый теләкләрдә мин калам һәм һич шиксез бердәм булып шушы матур республикабызда яшәргә, көн итәргә язсын иде. Амин, амин. Бик матур теләкләр, Кадим әфәнде. Һәм инде менә алга таба сезнең бит инде 23 сентябрьдән Белүемчә, яңа сезон башланып китә. Татар дәүләт филармониясында нинди планнар белән керәсез әлеге яңа сезонга? Безнең филармония инде шул хәтле теге үз юлын алып өлгерде. Хәзер аны теге бер төрле ниндер теге менә пандемияда хәтта ки туктата алмады. Ул үзенең матур концертлары белән алга таба бара. 20 сентябрьдә безне халык уен коралларының матур концерты Альберт Джалиловлар белән бергә көтеп тора. Әлеге сезоныбыз безнең шулай ук бик исемнәргә бай. 1 октябрьнең 6 гафу итегез, 9 октябрьдә безнең фестиваль, джаз фестиваль белән джазлы Казан дип атала ул башланып китә. Беренче фестивальләребезнең берсе һәм ул берничә көн дәвамында дәвам итә. Шуннан соң киләчәктә филармония фестивалебез безнең бар. Шуннан соң безнең яңа ел елкаларыбыз бик көтеп тора, юбилейларыбыз шулай ук менә барып чыкса инде Аллаһы теләсә, Илһам абыйның быел менә гафотынем татар моңы исемле безнең бит Илһам Шакиров исемендәге татар моңы фестивале булды. Ул инде 15 сентябрьдә безнең Экспо Казанда узырга 15 февральдә Экспо Казанда узырга тиеш. Шунага без әзерлек алып барабыз бүгенге көндә һәм әйтергә кирәк, килүче артистлар һәм килүче инструменталистлар да бик бай, бик кызыклы. Афишаларны күзәтергә кирәк була. Афишаларны күзәтеп барырга, чынлап та башкарасы эшләр бик күп. Барысына да уңышлар теләп калабыз сезгә, Кадим әфәнде. Һәм инде бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, шуны күтәренке кәефтә башлаганыгыз өчен зур рәхмәт. Бик рәхмәт сезгә. Исән булыгыз. Татар дәүләт филармониясе 1937 елның 21 августында оештырыла. Аның оешуы милли музыка сәнгатендә яңа чор буларак кабул ителә. Филармониянең тарих көзгесе булган Ядкарханәдә хәбәрчебез Ләлә Зайнуллина булып кайтты. Алдагы минутларда видеосюжет карап китик. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе музее 1997 елда 60 еллык юбилей уңаеннан оеша. Ул Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Илһам Шакировның хәйр фатихасы белән ачыла. Филармония ул вакытта Казан шәһәренең Гоголь урамы 4-нче йортында эшләп киләдер. Шушы бүлмәдә филармониянең сәнгать җитәкчесе Илһам Гыйлметдин улы Шакиров та, аның эш бүлмәсе дә шушы музей бүлмәсендә иде.
Музейның теләкләр, тәкъдимнәр китабы да нәкъ менә аның сүзләр белән башланып китә. Татар артистлары каягына барып чыгыш ясамаганнар. Ул шахталарга, дисеңме, тайгыларга менә 1972 елда Донбасс шахтерлары тарафыннан анарга бүләк ителгән каска. Филармония музее шушы еллар эчендә концерт оешмасы тарихын яктырта алырлык бай мәгълүмат туплаган. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Габдулла Тукай исемле дәүләт премиясе лауреаты Айрат Арслановның шәхси әйберләре. Заманында ул тыңлаган менә шушы радиолы һәм дә инде аның башкаруында язылган пластинкалар. Аның турында чыккан китаплар да бездә урын алган. Аның берсе менә сүз тәме һәм инде аннан соң чыккан китабы Айрат Арсланов истәлекләр шулай ук тагын да тулыландырылган. Аның концерт костюмы. Рәмзи Гарифуллин дигән фокуслар остасы менә шушы костюмын үзе теккән костюм инде ул. Татарстанның халык артисткасы Хәмдүнә Патимиргалиеваның да күрмәкләре безнең музейыбызда урын алды. Музейда күренекле артистларыбызның кул җылысын саклаган гармоннар төп урынны алып тора. Иң борынгыларыннан Мустафа Салахетдиновның концерт гармоннары, Рөстәм Вәлиев виртуоз баянчыларның берсе, Рөстәм Вәлиевның менә түбәтәе һәм концерт гармоны. Төрле кичкенә гармоннарда уйнаучы Люция Камалованың аккордеоны да бездә урын алган. Башка музейлардан айырмалы буларак, биредә экспонатларны тотып карарга да мөмкин. Менә шундый тартмачыкларда алар сакланалар. Мәсәлән, монда урын алган Усман Әлмиевның түбәтәе, аның концерт костюмының менә бу каптырмалары дип әйтик инде. Шулай ук Әлфия Галимованың менә бизәнү әйберләре дә урын алган менә. Дәүләт симфоник оркестры тарихына караган экспозициядә бай иштәлекле. Татар дәүләт симфоник оркестры дирижеры Натан Рахлинның шәхси әйберләре дә бар. Натан Григорьевич Рахлинның дирижер таякчыгы. Биредә күренекле композитор Александр Сергеевич Ключеревның үзенең шәхси коллекциясеннән да экспонатлар саклана. Ул да булса аның патефоны. Музей эшчәнлеге филармония тарихына бәйле документларны туплау белән бер рәттән төрле елларда эшләп киткән артистлар аларның туганнары белән элемтәдә торып, иҗатына багышланган очрашуларда уздыра. Габдулла Тукайга багышланган әдәби-музыкаль кичәләр ел саен зурлап билгеләп үтелә. Легендар җырчылар Әлфия Абзалова, Илһам Шакировның туган көннәрен һәр елны филармониядә уздыру матур традициягә әйләнеп бара. Филармония фойесе диварларында тамашачы мәхәббәтен яулаган сәнгать осталарының фотопортретлар тизмәсе урын алган. Бүгенге көндә аларга QR-кодлар урнаштырылган. Шул рәвешле бу шәхесләр турында татар-рус телендә язылган мәгълүматны табып була. Сүзеңнең кадерен белергә теләсәң, телеңнең урынын бел дип яза Аяз Гыяҗев. Бер-беребезгә бары матур сүзләр белән эндәшик. Алтын көздә җылы мөнәсәбәттә булыйк. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.